2013 жылдан республика рәисе Рөстәм Миңнеханов буйрыгы белән халыктан җыелган салым дәүләт тарафыннан финанслана. Акча күбрәк җыелган саен дәүләттән дә күбрәк артып кайта. Җирлегебездә башкарылган эшләрнең иң зур өлешенә үзара салым акчалары туры килә. Үзара салым безнең 2013 елдан бирле бара. Бүгенге көнгә кадәр күп эшләр эшләнгәне, без төндә яшәгән халык аны күреп тора. Һәм мин аны чын күңелдән әйтәм, ул кирәк безгә. Шушы үзара салым белән генә эшләребез әле бик күп. Су бармы, ут буламы, юллар буламы, безопасность дорожного движения буламы. Бөтенесе дә безне теркәлеп кала шушы самообложение акчасына. Үзара салым җирлектәге мәсьәләләрне хәл итү өчен халыкның үз теләге белән елга бер тапкыр җыела торган акча. Аның күләмен нәрсәгә тотылачагын халык үзе хәл итә. Шуңа аның суммасы һәр авылда төрлечә булырга мөмкин. Ә җирлек башлыгы исә авылдашлары каршында җыеннарда һәр тиенгә исәп тота. Һәр байлык булган кешедән 1000 тәңкә дигән хуклыйбыз. Инде ул бу 1000 тәңкәгә нәрсә генә чак була дип әйтеп булмый. Менә бүген генә карагыз, кичә яуган карга никадәр сөендек, никадәр матурлык, бөтен дөньяны аклык каплады. Ләкин инде бүген иртән тәрәзәдән күз ташлауга инде төнендә уже чистартып та куйганнар. Мин ышанам, районыбыз халкы бердәм кушылыр һәм үзебезнең яшәешебезне матурлау өчен, тормыш шартларыбызны яхшыртыр өчен һәркайсыбыз үзеннән өлеш кертер дип уйлыйм. Үзара салым акчасының максатчан тотылуы күз алдында. Авылларда исә язгы көзге балчыкларда керә алмастай урамнарда бүген җиңел машиналар йөри. Башка күп кенә эшләр башкарыла. Үзара салым җыелмаса, буларны халык төштә генә күрер иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.